Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ومن اتبعه. Барча галәмнәрне юктан бар кылып, безне үзенең күпме генә санасак та, санап бетерә алмаслык сый-хөрмәтләрендә, киң-киң нигъмәтләрендә яшәтүче бердәнбер Раббыбыз, бердәнбер гыйбадәткә лаек булган хак илаһыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең-мең шөкерләребез, мактау вә олуглауларыбыз булсын. Раббым Аллаһ безне юктан бар кылды, шушы җир өстенә урнаштырып, бөтен тирә-юньне безгә хезмәткә тапшырды. Аллаһ биргән кояш астында йөрибез, Аллаһ биргән җирне таптыйбыз, Аллаһ биргән һаваларны сулап, аның суларын эчеп, аның ризыкларын ашыйбыз һәм күп вакытта Аллаһ Тәгаләгә шөкер итәргә дә, рәхмәт әйтергә дә онытабыз. Раббым безне кичерсен, гафу итсен. Җир һәм күкләргә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, бүләге булып килгән безнең өчен безне тудырып үстергән газиз әткәй-әнкәйләребездән дә, әби-бабаларыбыздан да, үзебезнең бала-оныкларыбыздан да кадерлерәк, сөеклерәк булган Аллаһының илчесе, пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан догаларыбыз, Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Газиз кардәшләрем, иң элек үземне, аннары соң сезне тәкъвалыкка чакырам. Аллаһ Тәгаләнең әмерләрен үтәгез. Аллаһ Тәгаләнең тыйганнарыннан тыелып, ул сызып куйган чикләрне үтә күрмәгез. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Я әйюһәлләзина аману иттакуллаһа хакка тукатих ва ла тамутунна илля ва антум муслимун". Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһы Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә үзегез теләгәнчә генә түгел, сезнең нәфес һаваларыгызга туры килгәнчә түгел, Аллаһы Тәгалә бездән таләп иткән, Аллаһ разый булырлык дәрәҗәдә тиешле тәкъвалык белән Аллаһка тәкъва булыгыз, ягъни Аллаһ Тәгалә теләгәнчә аның әмерләрен үтәгез, аның тыйган эшләреннән тыелыгыз. Ва ла тәмутунна илля ва антум муслимун. Һәм мөселман булмаган хәлдә үзегезнең динегезне, үзегезнең исламыгызны, Аллаһыга булган гыйбадәтегезне төзәтмәгән, Аллаһ белән ике арагызны төзәтмәгән хәлдә минем каршыма кайта күрмәгез, диде. Шулай ук сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хәдисендә иттакиллаһа хайсума кунт. Кая гына булсаң да, мәчеттәме син, өеңдә, гаиләң хозурындамы син, каядыр эштә, заводта, базарда, кибеттәме син, иң изге урыннар булган Мәккә, Мәдинәдәме, үзеңнең ватаныңда, туган җиреңдәме, ниндидер башка чит җирдәме, аерма юк. Кайда гына булсаң да, Аллаһ Тәгаләгә тәкъва бул, аның чикләрен бозма. Аллаһ куйган кануннарны бозма, диде. Ва атби'ис сайиатал хасаната тамхуха. Әгәр дә ниндидер хата кылсагыз, ялгышсагыз, ул хатагызны төзәтегез. Һәм аның артыннан изгелек кылыгыз. Бәлки шушы кылган изгелекләрегез алдан кылган хаталарыгызны сөртер, төзәтер, диде. Ва халикин наса бихулукин хасан. Һәм кешеләр белән мөгамәлә кылганда, Үзеңнең кешеләргә булган мөнәсәбәтеңне төзегәндә, булсынмы ул синең мәчеттә бергә намаз укып басып торган кырыңдагы бабай, абый, энең, булсынмы ул синең өеңдә, гаиләңдәге хәләл җефетең, хатының, ирең, балаң, булсынмы ул синең эштә бергә синең белән эшләүче хезмәттәшең, коллегаң, кем генә булмасын. Кешеләр белән диде. Хәтта мөселманнар белән генә дә түгел, кешеләр белән күркәм мөгамәлә төзе диде. Синең кешеләр белән булган мөгамәләң яхшы һәм дөрес булсын диде. Азиз кардәшләрем, әлхәмдүлилләһ, Зөлхиҗҗә ае килде. Зөлхиҗҗә ае турында без инде имамнар сезгә һәрдаим исегезгә, үзебезгә исебезгә төшереп торабыз. Бәлки инде миңа кадәр алдагы җомгаларда да Зөлхиҗҗә турында әйтелгәндер, ләкин без кешеләр бик тиз онытабыз. Без кешеләр бик тиз алган белемне югалтабыз, шуңа күрә безгә һәрдаим исебезгә төшереп торырга кирәк. Зөлхиҗҗә ае. Бигрәк тә шушы айның беренче 10 көнендә без сезнең белән яшибез. Аллаһ Тәгалә каршында иң изге көннәрнең берсе булып тора шушы Зөлхиҗҗәнең 10 көне. Һәм сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең сахабәләренә, аның янында булган шушы кешеләргә җыеп, бу көннәрнең мәртәбәсен, дәрәҗәсен аңлатып, исләренә төшереп торды һәм сахабәләр, Аллаһ алардан разый булсын, шушы көннәрдә күбрәк изгелекләр кылырга, күбрәк Аллаһ Тәгаләгә зикер, тәсбих әйтергә, тәһлил, ла илаһа иллаллаһ кәлимәләрен күбрәк кабатларга, хәтта тәкбир әйтеп, Аллаһ Тәгаләнең шушы бөек көннәрен тәкбир белән башкаларга җиткереп, Аллаһны шушы көннәрдә бөекләделәр. Һәм беләбез, аның турында инде сезгә имамнарыгыз әйтеп торадыр, бу көннәрдә, әлхәмдүлилләһ, ураза тоту. Ураза гыйбадәте сөннәт гамәл булып тора. Шуңа күрә барыбыз да булмасак та, арабыздан бик күпләребез, бәлки беренче 9 көн үк булмаса да, әмма ләкин тырышалар, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ кабул итсен, шушы изге көннәрдә ураза тотырга. Аллаһ Тәгалә кабул итсен. Һәм бигрәк тә менә шушы ураза көннәре безнең изге Зөлхиҗҗәнең 9 көне белән тамамлана. Бу Гарәфә көне. Әлхәмдүлилләһ, безнең арабызда безгә якын булган, күңелләребез аларны бик якын иткән кардәшләребез, дусларыбыз, туганнарыбыз, кемнәрнеңдер әти-әниләре, кемнәрнеңдер газиз балалары, күршеләре, бергә шушында намаз укып йөргән дусларыбыз, бик күпләре шушы көнне изге быел да Гарәфә үзәнлегенә җыелачаклар. Хаҗның төп көне булып тора бу. Иң зур нигезе шушы Гарәфә. Һәм шушы Гарәфәдә иртәдән алып кичкә кадәр алар көне буе зикр тәсбихта, көне буе дога кылачаклар. Дөньяның бөтен илләреннән, дөньяның бөтен почмакларыннан. Аның тән төсе мөһим түгел. Аның сөйләгән теле дә мөһим түгел. Әлхәмдүлилләһ, калебләрендә һәрберсенең иманы бар. Вә һәрберсе дөньяның ниндидер мәшәкатьләрен ташлап, мал-мөлкәтләрен җыеп, туплап, кемдер җитмәгәнен бераз әҗәткә сорап, бик күп көч куеп, менә шушы Гарәфә үзәнлегенә киләләр, хаҗ кылырга киләләр. Һәм һәрберсенең телендә ләббәйкә, ягъни Раббым, син безне чакырдың, без сиңа килдек. Ләббәйк, без синең каршыңда. Менә синең колларың, без синең каршыңда. Хәтта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә кешелекнең атасын чакырыр ди, иң элек. Чөнки ул безнең атабыз, Адәмне чакырыр ди. Һәм Адәм галәйһиссәламны чакыргач, Адәм чыгып, ләббәйк дип әйтер ди. Мин синең каршыңда килдем, Раббым. Ва сәгъдәйк, һәм мин сиңа гыйбадәт кылырга, сине тыңларга, сиңа буйсынырга мин шатмын. Хәтта сөекле пәйгамбәребез сәнә догасын укыганда, менә Фатиха сүрәсе алдыннан без бит укыйбыз, Субханакаллаһумма бихамдик ва табаракасмик. Пәйгамбәребезнең икенче бер зикерендә дә шушы сүзләр бар. Ул тәкбиратул ихрамны әйтеп намазга кергәч, ләббәйк Аллаһумма ва саадәйк дип әйтә торган булган. Я Раббым, мин синең каршыңда. Ягъни Аллаһ Тәгалә безгә намазны торгызыгыз диде. Килегез намазга диде. Һәм ничек хаҗилар дөньяны калдырып шунда килеп ләббәйк әйткән кебек, без намазда да аны әйтә алабыз. Ләббәйк дип, мин синең каршыңда, Раббым дип. Һәм кыямәт көнендә дә атабыз Адәм шул сүз белән киләчәк. Әлхәмдүлилләһ, алар көне буе рузада булачак, көне буе гыйбадәттә, зикердә булалар. Һәм хаҗда булмаган кешеләр изге Гарәфә көнне аларга, әлхәмдүлилләһ, сөннәт булып тора ураза тоту. Ураза тоту сөннәт булып тора. Һәм сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, бу сахих Муслимда килә. Аллаһы Тәгаләнең ди, Гарәфә көненнән дә күп җәһәннәмнән азат итә торган Аллаһның бүтән көне юк ди. Ягъни иң күбе Аллаһ Тәгалә җәһәннәм утыннан кешеләрне, бәндәләрен азат итә кайсы көнне? Гарәфә көнендә ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бу көнне әгәр дә иң күп күләмдә бәндәләрен җәһәннәмнән азат итеп җәннәт юлына юнәлтә икән, әгәр дә без бу көннең ничек килгәнен һәм ничек киткәнен белми дә калсак, бу гадел булырмы? Бу дөрес булырмы? Кичә намаздан соң бер абыебыз сорый. Хәзрәт нишләргә ди? Мине Гарәфәнең көндезендә ашка чакырдылар ди. Абыйга баш та тартасы килми ди. Гарәфәнең уразасын да тотасы килә ди. Әлбәттә, җәмәгать мөселман кешесе ел буе шушы Гарәфәне көтә икән. Һәм сөекле пәйгамбәребезнең хәдисендә әйтелгән, кем дә кем Гарәфә көнне ураза тотса, аның 2 еллык гөнаһасы кичерелер. Ягъни үткән һәм киләсе елның гөнаһасы кичерелер дигән шушы хәдисне онытмыйча, ул Гарәфә көнен көтә икән, әлбәттә, мөселман кешесе ул көнне көндез аш үткәрергә тиеш. Ул мин харам дип әйтмим. Чөнки без фарызга чыгармыйбыз Гарәфәнең уразасын, ләкин җәмәгать ул көнне аш үткәрәсең икән, син аны кичкырын үткәр, кояш баегач үткәр. Ләкин кешене бу саваптан мәхрүм итәргә ярамый. Шуңа күрә җәмәгать әле монда эшләгәндә бабайлар белән бергә фикерләшеп, ул көнне, Гарәфә көнне, Гашура көнне, көндез бернинди никах, бернинди исем кушу, бернинди Коръән уку көндез мәҗлес булырга тиеш түгел дип килешкән идек. Хәзер дә шәт саклыйсыздыр шулай берне. Ни өчен? Чөнки бу Аллаһның безгә бирә торган бүләкләреннән өстен булырга ярамый. Менә әйтәләр бит, аш чыккач, ашарга кирәк диләр, аштан өстен булма диләр. Шулай бит, ул безнең халкыбызның бер әдәбе, бигрәк тә ачлык күргән, бигрәк тә ризыксызлыкның нәрсә икәнен үз тормышыннан, үз башыннан кичергән әби-бабайлар өчен аштан өстен булма дигән сүз ул алар аны аңлыйлар, без яшьләр аңламасак та. Менә шуның кебек Гарәфә көненнән өстен булырга ярамый. Сәламәтлегең бар икән, мөмкинлегең бар икән, бәлки ул көнне ниндидер сәфәр ниятләгәнсеңдер. Әгәр дә бик каты, мөһим сәфәр булмаса, башка көнне чыгып кер. Ләкин әзерләник шушы изге Гарәфәдә ураза тотырга. Ураза тотырга. Хәтта гаилә әһелләребезне, кайтып хатыныңа сөйлә менә бу вәгазьне, иреңә кайтып әйт бу вәгазьне, туганнарыңа әйт. Без бит бик зур ифтарлар үткәрә идек. Шулай бит үткәрәбез Рамазанда. Ә нигә Гарәфәдә ифтар үткәрмәскә? Үзеңнең өеңдә берәр кафе белән сөйләш, бер 20 дустыңа шалтырат, Гарәфә уразасын ифтарына килегез әле дип, бәлки син ничәдер кешенең ураза тотырга сәбәп булырсың. Бәлки син чакырмасаң ул тотмас иде. Ә син чакыргач, оялып булса да тотыр иншалла. Шәт киләсе елга ихласлык белән күбрәк тотыр. Менә шуңа күрә җәмәгать изге Гарәфә, 2 еллык гөнаһка мәгъфират, аны кулыбыздан ычкындырмыйк. Аллаһ хакы өчен шушы көннәрне зурлыйк һәм бу көннәрне зурлавыбыз Зәлика ва ман юаззим шагаираллаһи фәиннәһә мин тәкъвәл кулуб. Аллаһ Тәгалә әйтте, Аллаһының менә шушы безгә биргән шагыйралары, ягъни Аллаһ биргән шушы зур кануннар, изге көннәр, дәрәҗәле урыннар, кем боларны зурлый, ул аның калебендәге тәкъвалыгын күрсәтә ди. Шуңа күрә Гашура көнен зурлау, Гарәфә көннәрен зурлау, изге Корбан көннәрен зурлау, җомга көнен зурлау, бу безнең күңелебездәге иман тәкъвалыгыбызны күрсәтә. Һәм әлхәмдүлилләһ, 9 Зөлхиҗҗәдән соң без изге Корбан көне, Яумун Нәһр, Яумул Адха, Корбан көненә ирешәбез. Әлбәттә, Корбан көне ул бәйрәм. Ә бәйрәмдә инде без ураза тотмыйбыз. Анда бәйрәм итәргә кирәк. Һәм әлхәмдүлилләһ, инде без ел саен, елга 2 мәртәбә килә торган шушы 2 зур бәйрәмебез, беренчесе Рамазан гаете, икенчесе шушы Корбан гаетендә чиста пак киемнәребезне киеп, иртәнге, әлхәмдүлилләһ, башкарыла торган шушы гает намазларында катнашабыз, бер-беребезне тәбрик итәбез, бер-беребезгә дога кылабыз. Һәм Корбан көненең искә төшереп китәсем килә, зур гыйбадәте ул корбан чалу. Ул корбан чалу. Әйе, җәмәгать, бик күпләр, кайбер әбиләребез, бабайларыбыз икешәр ай алдан инде киләләр. Сарыклар булыр микән? Әйе, сарыклар җитәр микән? Инде, әлхәмдүлилләһ, бүген сарык җитә торган көн, Аллага шөкер. Сарыгы да җитә, сыеры да җитә, кемдер дөясен дә китерә. Ләкин җәмәгать менә шушы борчылып көтү, әйе, үзенең пенсия акчаларын җыеп, бер кәгазьгә төреп кую, монсы суючыга, монсы эшкәртүчегә, монсы сарыгына дип, менә шушылай әзерләп кую әби-бабайларның без яшьләргә дә үрнәк булып тора, чөнки бу да шушы Корбан көнен зурлауның бер галәмәте булып тора. Һәм әлбәттә без сорау бирәбез, фарызмы ул, ваҗибме ул, сөннәтме ул? Бар галимнәр әйтәләр, күпчелек сөннәт дип әйтүчеләр бар. Әгәр дә инде кешенең мөмкинлеге бар икән, үзенең гаилә мәшәкатьләрен күтәргән, әҗәтләре юк икән, әлбәттә, ул кешегә Ханафи мәзхәбендә ул кешегә ваҗиб булып тора беләбез корбан чалу, чөнки сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, әгәр дә бер кеше корбан чалырга мөмкинлеге була торып та, әгәр дә ул корбанын чалмаса, безнең бәйрәмебезгә килмәсен диде. Шулай бит? Әйе, бу бит инде бик каты сүз. Бик каты сүз. Мөмкинлегең булып та, әгәр дә корбан чалмыйсың икән, син безнең бәйрәмгә килмә. Ягъни бу синең өчен бәйрәм түгел кебек килеп чыга. Кемнең әлбәттә әҗәтләре бар, кемнеңдер мәшәкатьләре бар икән, аларны беркем дә мәҗбүр итми. Ләкин кемнең мөмкинлеге бар, аягы кулы сәламәт, әлхәмдүлилләһ эшләп тора, әлхәмдүлилләһ машинасы аты кешнәп тора, 2 елга булмаса да 3 елга бер алыштырып тора. Әлхәмдүлилләһ, тормышы бара. Андый кеше әлбәттә алдан әзерләнергә, уйларга тиеш. Ничек итеп шушы изге корбанда, әлхәмдүлилләһ, шушы гыйбадәтне кылырга. Һәм Ибраһим галәйһиссәлам улы Исмагыйль. Ни өчен менә бик күп имамнар шушы корбан көннәрендә Ибраһим белән Исмагыйльнең кыйссасын искә алалар? Чөнки менә бу кыйссада, мин сезгә ул кыйссаны бүген сөйләмим, ләкин бу кыйссада корбанның иң менә зур мәгънәсе ята. Бу кыйсса безгә корбанның чын мәгънәсен аңлата. Чын мәгънәсен аңлата. Чөнки бу корбан бәйрәме ул нәзер корбаны да түгел ул. Ул вафат булган әтиең өчен дә беренче чиратта корбан чала торган көн түгел ул. Аны башка көнне дә эшләргә була. Ул гакыйка корбаны да түгел, бәбәй корбаны да түгел ул, бала корбаны түгел. Аның мәгънәсе башка, бөтенләй башка. Һәм аның мәгънәсе кайта менә шушы Ибраһим галәйһиссәлам күпме сынауларны үтеп, үзенең газиз ун ничә яшьлек, Ибн Кәсирдә 13 дипме килә, яше менә шушы газиз Исмагыйлен күпме көткәннән соң, шушы әмерне үтим дип, аны алып баргач, нинди утлар аша үткәндер ул, аның эчендә нәрсәләр янгандыр, без белмибез. Һәм газиз баласын яткырып, аның богазыннан пычак белән сызгач, Аллаһ Тәгалә пычакны үтмәс кылып, Аллаһ Тәгалә Исмагыйльнең җанын сатып алды бер сарык белән, бер корбанлыкка сарык куй биреп, һәм менә Исмагыйль галәйһиссәламгә Аллаһ Тәгалә, Ибраһимга Аллаһ Тәгалә улыңны түгел, ә менә шушы сарыкны чал да синең өстеңнән әмер төшә дигәч, менә монда без әтиләр буларак, күбебез, бабайлар буларак, безне ишетүче апалар, әниләр, әбиләр буларак, Менә шушында без күз алдына да китерә алмыйбыз Исмәгыйльнең күңелендәге шатлыгын. Ничек итеп ул сөенде шунда газиз баласын, ул бит аны әзер иде. Ул бит кулына пычакны алды, ихласлык белән ул Аллаһының әмерен өстен күрде, баласын яратуга карый да. Ләкин Аллаһ рәхимле, азат итте һәм әйтте, менә сарыкны чал диде. Менә шунда ничек сөенде ул. Аллаһка шөкер итеп. Бу нәзер корбаны булмады. Менә Раббым миңа шуны бир дә син, аннан мин сиңа бер сарык бирәм. Юк, андый түгел. Ул шушында шөкер итеп, Аллаһны бөекләп, сөенеп чалды. Менә без дә Аллаһ Тәгаләгә шушы изге корбан көннәрендә кемдер сарык, кемдер сыер, кемдер дөя башкасын корбан итә, Аллаһка рәхмәт әйтеп, Аллаһка шөкер итеп. Аллаһ Тәгаләгә менә шушы Аллаһ безгә биргән якты көннәребез өчен, тынычлыгыбыз өчен, ике аягыбыз, ике кулыбыз өчен, ике күзебез өчен, өйдәге хатының, ирең, балаларың өчен, Аллаһ сиңа биргән шушы якты таңнар өчен, шушы имин тормыш өчен, ризык өчен, бөтенесе өчен син Аллаһка рәхмәт әйтеп, син шушы малыңны чалырга тиешсең. Аллаһка шөкер итеп һәм гомумән, мөхтәрәм җәмәгать, безнең күп гыйбадәтнең нигезе кайта шөкер итүгә. Иң беренче шөкер итүгә. Иң беренче чиратта моны эшләмәсәң сиңа газап, моны эшләсәң сиңа шулай дип түгел. Яра, һәм мин моны эшлим дә, уразамны тотам да, Алла бирсә миңа җәннәт. Яра, мин намазымны укыйм да, Алла бирсә миңа җәннәт. Гел нәрсәдер өмет итеп кенә түгел, беренче чиратта сиңа бирелгәнне күреп, шуңа шөкер итеп калырга кирәк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямны искә алабыз. Төннә белән кыям торулардан, төнге намазларыннан балтырлары шешә иде. Һәм Гайша анабыз аны кызганып, Я Расулалла, Я Расулалла, син шул кадәр күп намаз укыйсың, хәтта балтырлары шешкәнне күрде. Ә бит Аллаһ сине, син бит инде болай да җәннәттә. Аллаһ синең элеккеге, хәзерге бөтен гөнаһларыңны кичерде ди. Әгәр дә сөекле пәйгамбәребез Мухаммәд җәннәттә булмаса, кем соң инде җәннәткә керә? Бүтән беркем дә керми, димәк. Ул безнең иң хәерлебез. Ул фәрештәләрдән хәерле. Ул Җәбраилдән хәерлерәк, без аны беләбез. Шуңа күрә Гайша сорады, нигә үзеңне шул кадәр азалыйсың дигән кебек, кызганып, сине бит Аллаһ болай да кичерде, син җәннәттә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә диде? Әфәләм әкуну габдан шакура. Соң шуның өчен рәхмәт әйтәм бит инде, диде. Мин шуның өчен Аллаһка рәхмәт әйтергә тиеш түгелмени, диде. Шуңа күрә ул кыям торды. Ул елый-елый намазлар укыды, сәҗдәләр кылды. Аллаһ Тәгаләгә Аллаһының аңа биргән рәхмәте өчен шөкер итеп, рәхмәт белдереп. Шуңа күрә безнең намазлыкка килүебез дә кайвакыт урамдагы кешеләр аңламыйлар. Бигрәк тә туксанынчы елларны кемнәр намазга басты, яшьрәкләр хәтерлисездер. Вам сколько дают за это дип сорыйлар. Мәчеткә барып намаз укыган өчен, а вам сколько за это платят дип әйтәләр. Кеше аңламый, нигә яшь кеше, нормальный кеше, алар уйлаганча, ничек инде ул нормальный дөньяда мәчеткә килеп намаз укый дип. Әле туксанынчы елларны шулай сорыйлар безне. Шуңа күрә кеше аңламый, нигә болар барып намаз укый микән? Бу көн, бу эссе көннәрдә ураза тота микән? Без Аллаһка рәхмәт әйтәбез. Без Аллаһка шөкер итәбез, ураза тотабыз. Чөнки Аллаһ безне 11 ай буе ашата. 11 ай буе туктамыйча ашыйбыз. Шулай бит? Кайвакыт врач әйтә, җитте инде сиңа абый ашарга ди. Бавырың килгән, бөерең килеп чыга ди. Юк, барыбер туктый алмый. Әйе, Аллаһның биргәнен ашыйбыз. Шулай бит? Нәрсә, без бер ай туктап тора алмыйбызмыни? Кояш астында гына ансы да. Кич белән аннан соң ризыкланабыз. Шуның кебек, җәмәгать, безнең менә бу корбан чалуыбыз да, әлбәттә, Аллаһка кирәкми безнең сарыкларыбыз. Аны Аллаһ ашамый, Аллаһ ризыкка мохтаҗ түгел. Аллаһ Тәгалә, мин сездән теләмим, сезнең мине ашатуыгызны ди, сорамыйм диде. Коръәндә аят беләбез, шулай бит? Әйе. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләгә безнең сыерыбыз да, аның тиресе дә, аның сөяге дә, мае да, ите дә кирәкми. Аллаһ Тәгалә ул безнең шөкер итүләребезне күрә. Аллаһка буйсынып, шушы без бит күп вакытта корбанны утырып бергә ашыйбыз, үзебез. Үзебез ашыйбыз без аны. Шулай бит? Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безнең тәкъвалыгыбызны күрергә тиеш. Ул безнең ихласлыгыбызны күрергә тиеш. Менә шул вакытта безгә Аллаһның рәхмәте булыр. Ә бит чыннан да, җәмәгать, бүген Аллаһ Тәгалә безгә шундый бер көндә яшәргә, шундый бер дөньяда яшәргә насыйп итте. Ничек сөекле пәйгамбәребез әйтте бит, киләр көннәр диде. Дөнья сезнең өстегезгә яңгыр булып коеп явыр диде. Менә бит ничек дөнья ява безгә. Һәм безнең арабызда бар шундый кешеләр, дөньяның бик авыр вакытларын, ризыкның бик аз, муллыкның булмаган заманнарын күрделәр. Бабайлар, әбиләр, ә без бүген дөнья ява безгә, җәмәгать. Ә бит чыннан да дөньяны баш тартмыйбыз. Дөньяны ашыйбыз, җәмәгать. Ашыйбыз, алабыз, алабыз. Һәм күп вакытта дөньяны ашый-ашый безнең шушы дөнья өчен рәхмәт әйтергә вакытыбыз юк. Без көне-төне шушы дөньяны куабыз. Әле безгә булмаганын да аласы килә. Безгә тиеш булмаганын да аласы килә. Ә туктап, булды. Hayya аля салах, hayya аля фәлах, намаз 5 минут, 10 минут, тукта инде. Төш атыңнан, кума дөньяны. Рәхмәт әйт тә, аннан куарсың тагын. Юк, вакыт юк безнең. Безгә срочно куырга кирәк. Безгә тизрәк куырга кирәк, безгә күбрәк кирәк, шулай бит? Әйе. Күп вакытта әз генә Аллаһ Тәгалә биреп торган безгә дөньябызны кысып куйса, эй, тавыш чыгара башлыйбыз. Эй, зарлана башлыйбыз. Менә дөньясы начар, менә сәүдә юк бүген, менә хөкүмәт гаепле, тегесе, бусы гаепле, мең син генә түгел, бөтенесе гаепле. Әйе. Аллаһ Тәгалә һәрбер хөкүмәт өстеннән, һәрбер патша өстеннән без беләбез кем торганын. Шулай бит? Һәм безнең ризыкны кем япканны без беләбез бик яхшы. Ләкин җәмәгать кабул итәсе килми. Менә көн саен шушы кадәр ашап өйрәнгәч, бүген моның кадәр генә безгә бик зур хәсрәт булып тоела. Йоклык, йокы кача. Әйе, нур китә, чөнки безгә моның кадәр бирмәде бит. Менә шуңа күрә җәмәгать Аллаһ Тәгалә бирмәсә, шундук зарланабыз. Гел менә безгә имамнарга әйтәләр. Гел киләләр еш кына. Нигә менә Аллаһ Тәгалә миңа шулай бирә микән? Нигә минем миңа чир бирде микән? Нигә миңа бу бирде микән? Нигә минем инде Алла сакласын, барыбызны да ул Нигә минем балам үлде микән? Нигә минем фәлән микән? Нигә минем тегәм микән? Менә җәмәгать ничә ел имам булып эшләп, валлахи дип әйтәм. Валлахи дип әйтәм, бер кешенең дә килеп сораганы юк. Эй имам, нигә миңа Аллаһ шулай күп бирә микән дип. Менә валлахи дип әйтәм, бер кешенең дә сораганы юк әле. Нигә миңа Аллаһ шушы кадәр бирә микән, мин ятсызга? Мин бит рәхмәт тә әйтә белмим. Мин бит шөкеремне дә әйткәнем юк. Минем бит үз гомеремдә бер башымны иеп, аңа сәҗдә дә кылганым юк. Ә ул миңа бирә дә бирә, бирә дә бирә. Кара әле, хәзрәт, күзем күрә ничә ел, 50 ел буе күзем күрә. 50 ел буе аякларым йөртә. Өемдә сау сәламәт өч балам, алты оныгым бар. Нигә бирәсең ул миңа дип берсе дә сорамый. Ә менә әз генә шуларның киметеп куйса, гөрләп барган сәүдәсенең беразын ябып куйса, шундук сорау туа. А за что? Нигә? Мин нәрсә эшләгән соң шул кадәр? Әнә миннән күпме кешеләр бар башка. Шуңа күрә җәмәгать оялмыйча зарланабыз, ә Аллаһ безгә өеп биргәндә оялмыйча алабыз. Шулай бит? Беребез дә зарланмый. Беребез дә зарланмый. Менә шуңа күрә җәмәгать менә мөселман кешесе гадел булырга тиеш. Ул бит менә син кайттың өеңә, хатының төнен йокламыйча каяндыр сәфәрдән кайттың, бәлешен ясаган, ашларын пешергән, токмачларын баскан, бәлеш пешкән. Ничә сәгать? Син 15 минут ашасын өчен синең хатының 3-4 сәгать аяклары, балтырлары шешеп бетеп, шунда ризык әзерләгән. Балаңа да эләккән, тегесенә дә, бусына да эләккән. Менә син шушы ризыкны ашадың, ашадың да, синең рәхмәт әйтергә вакытың юк, син чыгып киттең. Менә бу дөресме? Бу дөресме? Әгәр дә без тырышып, тырышып кемгәдер бер яхшылык кылып, аның син биргән яхшылыкны файдаланып, сиңа рәхмәт әйтергә вакыты калмаса, бу дөресме? Маңа бит күңел рәнҗи. Кара әле, бу рәхмәтсез дип куясың. Шулай бит? Менә бүтән аңа бирәсе килми. Ә менә без җәмәгать Аллаһ биргәнне ашыйбыз, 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 ә рәхмәт әйтәсе килми. Ә Аллаһ безгә рәнҗеми. Аллаһ рәхимле, ул безгә хаман бирә. Безнең халкыбыз 80-90 ел рәхмәт әйтмәде. Булды инде кайбер безнең әбиләр, бабайлар калганнардыр, әйе. Бик азлар гына намаз укыды, бик азлар гына шөкер итте. Халкыбыз, миллионлаган халык, милләт Раббысына шөкер итми яшәде. Әле бит хаман исәнбез. Әле хаман йөрибез. Аллаһ Тәгалә безгә мөмкинлек бирде кайтырга гаделлек юлына, дөреслек юлына. Аллаһка шөкер итү юлына. Шуңа күрә, җәмәгать, менә безнең чаласы корбаннарыбыз да ул Аллаһка рәхмәт әйтү генә. Күп кеше сорый, корбанның фазиләте турында сөйләле. Менә бер сарык чалсаң, анда шундук җәннәтнең өченче этажында буласың. Әйе, сыер чалсаң, алтынчы этажга менәсең. Менә шундый хәдисләр кирәк безгә. Әйе, шундый аятлар кирәк, җәмәгать. Әйдә Аллаһка рәхмәт әйтик әле. Әйдәгез Аллаһка шөкер итик әле. Рәхмәт әйтик. Ә Аллаһ Тәгалә рәхмәт әйтүче бәндәләрен ярата һәм аларга бәрәкәт күп итеп бирә. Шуңа күрә Раббым безгә рәхмәтле булучы, Аллаһның әмерләрен үтәүче бәндәләрдән булырга насыйп итсен. Аллаһ Тәгалә безгә мөмкинлеге булган һәркайсыбызга корбаннарыбызны чалып, Аллаһ Тәгалә аларны ихластан кылсын һәм кабул итсен. Кемнәрнең инде мөмкинлекләре булмаса, Аллаһ Тәгалә аларга ярдәм бирсен, хәләл ризыклар биреп, Аллаһ Тәгалә аларга да шушы һәм башка гыйбадәтләрне торгызып яшәргә насыйп итсен. Баракаллаһу лана ва лакум фил Куръанил азим ва нафагана бил аяти ва зикрил хаким иннаху хувал гафурур рахим. الله أكبر.